Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы. Студияда Руслан Харисов. Олға тойба койбір темалар турында. Зур сыйдырышлы автобусларга 300 миллион сум. Шолуда тогын нинди үзгәрешләр көтелә? Шоллыга быел яз иртә килде. Тәгәрмәчләрне алыштырырга вакытмы? Зур сыйдырышлы автобусларга 300 миллион сум. Паркны яңарту өчен нәкъ менә шундый сумма бүлеп биреләчәк. Мондый карар шәһәр советы депутатлары утырышында кабул ителде. Шолда тогын нинди үзгәрешләр булачак? Тулырак алдагы материалда сөйләрбез. Монда нефазлар әлегә нибары 21 берәмлек. Шоллар әйтүенчә, зур сыйдырышлы автобуслар сонын арттырырга кирәк. Халык агымы күп булган сәгатьләрдә транспортка утыру мөмкин түгел дип зарлана җәмәгать транспорты пассажирлары. Иртән һәм кич газельләр еш кына тулы килә. Большой автобус — это и комфортно, и удобно, и особенно с детьми, особенно пожилым, мне кажется. И стоять там удобно, и сидеть много мест. В маленьких маршрутках мало людей ездит, мало вместимость. А в больших автобусах и людей побольше, и попросторнее ездить. С детьми ездить там очень удобно, с колясками. В маленьких автобусах там проблема. Шолда инде нефазлар һәм лиязлар йөри. Зур сыйдырышлы автобуслар соны артачак. Киләчәктә газельләрдән бөтенләй баштар тупланаштырыла. Мы понимаем, что в перспективе автобусы малой вместимости должны быть заменены большими автобусами. Мы к этому идем и придем. Безусловно, такая задача и цель поставлена нами. И вот 300 миллионов мы планируем, буквально, если сегодня утвердим решением, направить на то, чтобы на ряд напряженных маршрутов исполнительный комитет, приобретя эти автобусы, заменит автобусы малой вместимости на новые автобусы большой вместимости. Зур сыйдырышлы яңа автобуслар сатып алу турында карар шәһәр советы депутатлары утырышында кабул ителде. Моннан тыш шәһәр башлыгы хәбәр иткәнчә, ипподромда һәм төзүче стадионы янындагы ярминкә майданчыкларын яхшыртуга 40 миллион сумнан артык акча юнәлдереләчәк. Шатырлар, җәмәгать бәдрәфләре урнаштырылачак, асфальт түшеләчәк. Шулай ук шәһәр советы утырышы вакытында һөнәри училищеләрдә бюджет урыннары санын арттыру планлаштырыла дип хәбәр иттеләр. 52-нче комплекста КАМАЗ өчен 6 аренда йорты барлыкка киләчәк. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Шоллыга быел яз иртә килде. Күп кенә автомобиль сөючеләр кышкы резинаны җәйгесенә алыштыру турында уйлый башладылар. Тәгәрмәчләрне алыштырырга вакытмы? Бу сорауны Лилия Гатина шиномонтаж хезмәткәрләренә бирде. Шиналарны алыштырыргамы, әллә иртәрәкме? Автомобиль хуҗалары алдында елда 2 тапкыр көз һәм яз айларында шушы сорау тора. Көндезге температура автомобиль тәгәрмәчләрен алмаштырырга этәрә, ләкин төнлә кайвакыт һава торышы минуска әйләнә. Я вчера поменял. Уже надо. Чувствуется, вечером тоже можно. Уже поменять можно. Надо смотреть по погоде вообще как бы. Ну, в принципе, наверное, уже можем менять, я думаю. Ничего страшного, там ночью там по погоде смотрел я. Пару дней минусовая температура, очень не страшно, так что можно менять. Я уже поменяла. Считаю, что можно. Конечно, самое главное, чтобы была впереди плюсовая температура, потому что если будет снова 0, то гололед после дождя вполне возможен. А так видно уже то, что земля согрелась, так что можно менять. Шиномонтаж хезмәткәрләренә ихтыяҗ 2 атна элек башланды дип уртаклашты автосервислар төркеме җитәкчесе Антон Никитин. Кышкы резинаны җәйгесенә алыштыру бәясе җиңел автомобиль йөртүчеләргә 1300 сумнан, ә внедорожниклар өчен 1800 сумнан башлана. Несомненно, резину уже пора менять. На протяжении второй недели жители города Набережные Челны уже активно производят замену зимних шин на летние. Мы рекомендуем производить замену зимней резины на летнюю, когда температура воздуха сохраняется примерно положительных температурах на протяжении 1,5 недели. Шул ук вакытта шиномонтаж белән сузарга да ярамый ди белгечләр. Яраксыз сезонда тәгәрмәчләр барлык файдалы үзлекләрен югалталар. Кыры асфальттагы кышкы резина көчле тавыш чыгара һәм тизрәк туза. Өстәвенә киләсе 10 көнгә көндез дә, төнлә дә уңай һава торышы көтелә. Лилия Гатина, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Шоллыда ОРВИ, грипп һәм ковид белән авыручылар саны арта. Бу хакта мэриядә аппарат киңәшмәсе вакытында баш санитар табиб Илгизәр Бариев хәбәр итте. Медицина хезмәткәрләре статистикасы буенча балалар да, өлкәннәр дә авырый. Теманы хәбәрчебез дәвам итәчәк.
Табиблар февраль айында ОРВИ ауруларының артуын фаразлады, ләкин статистика буенча март айында да бу соннар үзгәрми. Пандемия башланганнан бирле шәһәрдә лабораторияда расланган 30 меңгә якын яңа коронавирус инфекциясы теркәлгән. Шулда соннар уртача республика күрсәткеченнән 2,9%-ка югарырак бара. Соңгы 7 көндә лабораторияда расланган очраклар саны бер атна элек булганнан 37-гә күбрәк. В городе продолжает функционировать один провизорный госпиталь. Это инфекционная больница, куда осуществляется первичное обращение. Уровень обращения остается стабильным. Временное инфекционное отделение на базе БСМФ второй городской больницы также продолжает работать в штатном режиме. Средства индивидуальной защиты, лекарственные средства в лечебных учреждениях города имеются. Шулай ук бер атна эчендә шәһәрдә 2155 ОРВИ очрагы теркәлгән. Шул исәптән 11 пациентка грипп диагнозы куелган. Авыручылар арасында 47,5% балалар. Мәктәп укучыларының язгы каникуллары башланды. Все проводимые мероприятия должны сопровождаться соблюдением, неуклонным соблюдением всех противоэпидемических мероприятий, дезинфекционных мероприятий. Ну и, так сказать, погодные условия позволяют, хотелось бы, чтобы мероприятия проходили больше на свежем воздухе, нежели в закрытых учреждениях. Табиблар вакцинацияның мөһимлеген искә төшерә. COVID-19-дан барлык өлкәннәр поликлиникаларында да прививка ясатырга мөмкин. Лилия Гатина, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Ураза тутучылар игътибарына. Иртәгә изге Рамазан айының 9-нчы көне. Сәхәр ашауны төнге 2 сәгать 52 минутка кадәр тәмамларга кирәк. Авыз ачу вакыты 18 сәгать 6 минутта туры килә. Рамазан айында Коръәнгә хәтм кылалар, ягъни тулысынча укып чыгалар. Аллаһы Тәгалә изге китапны укыган кешегә дә, тыңлаучыга да саваплар вәгъдә итә. Ураза вакытында саваплар бермә-бер арттырылып языла. Шуңа күрә әлеге форсатны кулдан ычкындырмыйк. Тоткан уразаларыгыз һәм кылган изге гамәлләрегез кабуллардан булсын. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Руслан Харисов сезнең белән сау булашам. Исән, имин булыгыз. Продсклад «Победа». Колбаса краковская 400 грамм 169,90. Пельмени домашние 229,90 за килограмм. Все нужное по низким ценам. 2 апреля 2023 года состоится общее отчетное собрание СНТ «Черемушки» в 10 часов утра в ДК «КамАЗа». Требуются грузчики, зарплата от 80 тысяч рублей. Телефон 8 919 623 19 35.